إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونصره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بارلق مقتو бір Аллаһы Тәғаланың үзіне ғана болсын. Мұхаммед саллаллаһу алейһи сәлеме қоңыр тұрға шыққан салават шарифлеріміз исәйі. Ассаламу алейкум, рахматуллахи ва баракатуһу, мұхтарам ғазиз дин қарашларым. Аллаһы Тәғаланың сәлемі, Аллаһы Тәғаланың рахмәті, иң мөһиме Аллаһы Тәғаланың бізлерге хидаятқа көндіруі болса ярап болған. Шушы мәжлисті башлар алдынан Құран аяты белән башлайды биле. Аллаһ субханаһу ва тааля Құран аяты аузу биллаһи минәш шайтанир раджим. وذكر فإن ذكرى تنفع المؤمنين دي кешеләрне Құран ва гъазы белән вагызла ди кешеләрне Аллаһ юлына чакырды Құран ва гъазы кешеләрнең күңелләренә ирештерде дөрестә Құран ва гъазы шанычлар өчен мөэмин мусламаннар өчен бик зур файда итә ничек файда итә менә без яшереп атырмын түгел шулай бит инде бу дөнья белән батау без хама уктык шул хәл мавыкты бу дөньяга шу хәл дөньяға берілдік. Әйе, шу хәл кіші дөньяға мауығып кетті ки, хатта өзінің Раббысын, Аллах Тәғаланы танымаушылар да жетерлік. Әйе, нәрсе үшін келгенін де білмей, нәрсе үшін яшағанын да білмей. Әмма ләкин келген мақсаты бар. Ойын үшін ғана түгел. Мына қараса, бүгінгі күнде жамиятқа бүтін жерде шоу, рекламалар, көңіл ашулар ұйыстырылды. Бұлар мақсат мәрі шынды. Мақсат мәрі не үшін? Әйтім мен. Гіл көңіл ашу. Гіл көңіл ашу. Жер, музыка, наслаждені. Құранда Аллах Тәғала шайтан хат еді. Еш искалығыз дей. Разрушитель наслаждені. Бүтін ләзір әкіз үші. Өлім хақында да. Искалығыз дей. Бізден бұл Аллахсыз да келмей. Міне, кіші қалада ләззәтке берілсе, рахатқа шықса, ол өзіне өзі маңа философ бола кермей, Аллахын ұмыта башлайды. Әйе, Аллахын ұмыта башлайды. Нәрсе үшін келгенін де білмей бұл дүнияға, нәрсе үшін яшағанын да білмей, һәм вафатына сол қайғы қойтасын да аңлады. Әмма ләкин бұл тұрмыш әби әйтеді бізді. Оның жәннәтте әби дини кіші еді. Олым, бұл біз бұл дүнияда қонақ қана бар дейік. Бірақ қонақ. Мына біз келдік, мына жиналыстап көп кіші мында тұрасы қанала. Аллах Тәғала шушы мәжлісіне ерте кішілерге дәғуат қылған әзіз сауапқа насип етсін. Туған нәсіптерді тұтастырды көп. Тұтастырды. Мына біз мында қонақта ғана. Қонақта кіші бетінде ұзақ тұрмай, ең көбі сүннәт бойынша 3 күн тұрайын деп. Мына сол қатып кетесің. Вот. Мына біз қонақта ғана. Мына қонақта екенін білсе кіші, адам баласы. Енді өзі ол әзірлән, ә? Шекі не ішін әзірлән? Мен қонақта. Мен бұл қонақ болды мұна фәлән кішіде. Достымда, туғанымда ма? Мұхаммед әке мен бір күнде қойтасым бар. Қойтасым бар. Бір екеш күн өзде қырлады бір ақ мұртыр. Бір ай тұр. Қойтасы жер бар. Қойтасы жер бар. Түп жер. Өзбәкләр нәрсе дей? Бізде татарларда бұл не енді ол? Бір парақ шыға татарларда. Кіші вафат болса, вафат болды дейдер. Но дұрысында, хақиқатта есер қанда шуайынды. Олар ол сөзді айтпайды. Бәте қоя бұл кіші қарды, көрінмейді. Қазір ол бидон қайтып кетті дейді. Қоя қайтып кетті. Түп жер қалды. Түп жер қалды. Қадасы бар. Түп едің, астаной. Яшаған бұл дүниядағы жұрлар, мына бұл жұрлар. Мұнда бұл шаң ішіміз. Түп жер бар, онда қайтамыз. Міне онда қайтқайш, Аллахы Тәғаланың қошында хәмі біздерден мына баян тимеш тұрашақпыз. Сен патша мы, президент мы, министр мы, баша мы, күтуші мы? Аны сұрамай Аллах Тәғала. Аллах Тәғала сұрайшақ бізден. Я құлым, мені таныдың мы? Мені таныдыға бақыт жетті мы? Ну, 60 жыл жасадың, 70 жыл жасадың, неше кезде Аллахын танымады деп айтар алсын. Неше кезде ұялмайша деп Аллахын Тәғаланы танымады деп айтып ұлар. Аллах 60 жыл жасаған кісі. Әшесін түсіне көрген, қасіретін шатлығын көрген таныдыға бола бейді. Дүниені яхшы білеміз бит. Яхшы білеміз. Ахирет турында сирек искалабыз. Итте мен менә
Кирәман Катибин дигән тәкъдир фәрештәләре. Таха сүрәсендә дәлил бар. Ул язып тора яхшылыкны, уң ягыбыз, сул ягы начар язып тора. Уна хәмәләр. Уңы аңа баш булыр, язма дип әйтер ди. Арак исә, сина кылса, сүгенсә, Аллаһ сәне ярамаш әйтсә, эшләсә, язма дип әйтер ди. 7 сәгать үткән шит. Тәүбә итер ди. Тәүбә иткән дип тора. Аллаһ Тәәлә тәүбә итүчеләрне ярата. Аллаһ каршында иң яхшы сөйләмәдә кем ди? Хата кылды, гунах кылды. Хәм шушы хатасына, гунахсына үкенде. Эй Раббым, мин бит хаталык мәшәдем, бәдәшлек мәшәдем, белмәдем. Кишер мине гафу итеп әйтте икән, битте, сине гунахын ярылганда. Гунахын ярылганда. Димәк, Аллаһ каршында үз хатасын танып, гунахын кишер дип гафу итеп сораучы, Аллаһ каршында сөйләмәдә икән. Шундый сүзләр ишетергә туры килә кешеләрдән. Хәзер алай булгач ди, беләсең инде гунах эшләсәң дә, Аллаһ та ярылды каушы, мәшәдә эшләргә була икән. Юк, ул алай түгел, алай ярамый. Гуна кылда тәүбә ит, гуна кылдыңда тәүбә ит, алай булмый. Бу тукран тәүбәсе була. Әмма ләкин Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: «Хә инна Аллаһу гафур рахим». Дөрестә Аллаһ та бөтен гунахларын гафу итүче. Хәтта ширикне гафу итә. Ширик олы гунах. Но әмма ләкин без белмибез, җәмәгать. Кайчан, нинди вакытта, нинди мезгилдә бу тормыштан чыгасын, бер кем дә белми. Ярый мәсе арак içтең, әүзе белән астахыр. Зина кылдың, урладың, кеше кыйнадың. Тәүбә итеп күрсәң ярый бит. Ашучы кашакта тең булый. Тәүбә сорап башка килми. Тиз ушалас килә. Менә шул вакыт ярый тәүбә итеп үгрәсәң. Ярый син астахыр тәүбә арак бу кичер мине, мин бәндәсезгә шәдәм гафу ит дип. Ярый бит шулай ясам. Шулай булса, ә шул кич китеп башлаган. Шуңа күрә бездә грания батыш. Шама. Шама. Ул шамадан узга тиеш түгел. Һәр вакытта без уйлана тиеш. Без бу дөньяда кунак. Кунак икән белдек, димәк без монда озак тормыйбыз икән. Аллаһның шәрәфәте бар дип. Шуңа күрә нинди хәлдә шәрәфәт шул сәхәмиятле. Аллаһ Тәгалә гунахларны гафу итә сүз дә юк. Тәүбә итергә Аллаһ Тәгалә безгә урын калдырган. Тәүбә итергә урын бирмәсә Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: "Әгәр дә ди, карагыз, Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Әгәр дә сезгә карата минем фазлым, рәхмәтем булмаса иде, карагыз, сезгә карата фазлым, рәхмәтем булмаса, Аллаһ Тәгалә безгә рәхмәт." Менә карый. Хайваннарга да рәхмәт белән Әгәр дә сезгә карата мин фазлым, рәхмәтем булмаса, ул чагында ди, сез эшләгән гунахларыгыз өчен мин сезне һәр бер эшләгән гунах өчен яза бирер инде. Ул чагында дөньяда бер кеше исе калмас. Шулай бит. Төннең һәр төннең өчтән бер өлеше бу инде тәхәҗҗүд намазы. Кенә белә инде пәйгамбәр сәл күп укан. Аллаһ Тәгалә 7-нче кат күктән 1-нче кат күккә төшә. Шу мәгълүм ничек төшә дигән сүз бат ишетү, фантазия бат ишетү, адашабыз, ярамый. Шу мәгълүм. Аллаһ Тәгалә 7-нче кат күктән 1-нче кат күккә төшә, әйтер икән Раббы. Күн сайын, карагызлар, ихтибар тыңлар атар. Күн сайын, әй бәндәм, бармы? Аллаһ Раббы дей, бармы? Үзенә саулык сәламәт дип сораучы кеше. Бу көндә субханалла, һәр кешедә бу кит болезнь. Беребездә сау түгел. Без шундый химия сулап, химия ашап ишкән заманда яшибез. Әле ки заман түгел. Бармы үзенең авыруына саулык сораучы? Бирәм ди Аллаһ та әйтә. Аллаһ та сорый тагын. Бармы җаны тыныч түгел? Җаны тыныч булган җанына тынычлык сораучы бармы? Тынычлык. Ә бөкендә тынычлык итми. Бөтен нәрсә бар. Ну җан тыныч түгел. Кешеге күңеле буш. Бөтен нәрсә бар. Мен Бәдәван китабында әйткән сүзләр килде. Ир ише тулы җиһаз булыр. Менә ир ише тулы җиһаз булыр. Әдәм баласы аллы гүлле чәчәкле күлмәк кияр ди, берсен кияр, берсен салар ди, шуны заман җитәр ди. Күңелләре тыныч булмас ди, авызында аш була, күзендә яш булыр ди. Без шушы чорда яшәмибезме? Менә Аллаһ та әйтеп тора, җан тынычлыгы сораучы бармы җанына, тынычсыз җанына ди. Бирәм ди, Аллаһ та адашкан, саташкан баласына тәүфик сораучы бармы ди, бирәм ди, турыйлап күндерәм ди. Аллаһ та байлык сораучы бармы ди, байлык. Бирән байлык ди, чөнки складында Аллаһның байлыгы бик күп. Аллаһ та бүтән хаҗәт биреп тора. Бармы үзенең хәләл җефе сораучы, иманлы бәндә? Бирән ди. Аллаһ сорый бит, карагыз әле. Бу кабатланачак кыямәт көне хәтле. Төннең өчтән бер өлеше. Шуңа күрә тәхәҗҗүд намазы. Шуңа күрә пәйгамбәрләр белән бик күп укыйлар. Төннең өчтән бер өлешенә. Таң берлингә хәтле, сәхәргә хәтле, ярты сәгать кала, Аллаһ Тәгалә сорап тора. Бармы ди? Бирәм ди бит. Ул сорый бит. Без сорый сурна. Без сорый сурна, ул сорый бит. Бармы ди? Сораучы бирәм ди. Шуңа күрә бу фырсатта без кылырга тиеш түгел.
Менә шушы табы тирәсендә хафаришта җыелган. Алар нурдан яратылган диде. Шулай бит. Без аны күрә алмыйбыз. Алар безне күрә. Другой измерение алар. Вообще. Бу безнең понятие түгел. Менә закон физиканы менә не существует. Теге гравитация законы. Алар безне күреп тора. Алар күләмез ул. Ну, алар нәрсә эшли? Карап тора безне. Аллаһ Раббыбыз күзәтә. Менә без монда Аллаһ турында сөйләшеп торабыз бит, дин турында. Шунда Аллаһ Таала әйтә ди, фәрештәргә, бар монда шушы мәҗлес сөйләшендә мин искә алучылар бармы ди? Башта әле шушы мәҗлесне тапканчы менә сез бит шушы дәгъват кылып җирдәтегез бу халыкларны, Аллаһ разы булсын. Фәрештәр өчен специаль махсус Аллаһ дигән әзәдән фәрештәләр бар. Алар өчен килеп шушы табырлар ди, шушы Аллаһ Таала зикр иткән мәҗлесне. Менә Аллаһ турында сөйләшеп торабыз бит. Дөнья турында юк бит. Дөнья турында менә вообще дилә мин бер сүз юк. Шушы мәҗлескә килеп Qonaqların şeyib onlar tınlap dururlar deyir fərishtələr. Həm etirdi Arapımız fərishtələri özü qullarına. Onda şuşu kişilərin bütünüsünün qulaqlarını yarlı qadın deyib etirdi. Şuşu məclisdə oturan kişilərin bütünüsünün də qulaqları yarlı qadın deyib etirdi. Ey Rabbim onda son şeyini yavaş bir kişi kirib oturdu deyib bu məclisdə deyib. Onda qadınlar yarlı qadın deyib etirdi. Subhanallah. Mənə məclis bərəkətli bula şu vaxtda. Başdan bunda Allah turuna sürəni. Qur'an-ı Менә без очрашам, яшәр батыр түгел, туганнар белән. Аллаһ турында искалат ишетмез. Безне бит туганчылыкны, кеше булып яратылуыбызны, бу дөньяны яратуы күзләрне, нигъмәтләрне, колакларны, бүтән байлык хәзинәне үтәлдә бу хәзинә. Аллаһ бирүче бит. Без дөнья өчен түгел, дөньяны ярату искалар бар. Ә ахиретне искалат дир. Менә кайчан без искалса, Аллаһ Таала турында, Аллаһны зикрисе, бу табынны бәрәкәт итә Аллаһ Таала. Бәрәкәт итә. Бу табынга бәрәкәт килә. Рәсеме. Әгәр иск алмаса Аллаһ турында, бу сүз сөйләмәсә, бу табынга фәрештәләр стахруллаһи нәрдә тоқып китерләр ди. Әйе, кайсы яхшы. Иск алган рәхмәт әйтү хәерләрме? Иде ашулап киткәне. Менә шуңа күрә бу урында сахсис булып калдырды Аллаһ сагасын. Кайсы Аллаһны иск алман мәҗлестә утырса. Шуңа күрә бүген көндә 2-3 мөселман шырашса да әйтергә тиеш. Аллаһ турында бер-бер вакыт әйтеш. Менә бәрәкәт дигән сүз чыкты бит әле. Менә Бу табыны иштирак кешегә дә әйтәм, һәм бу шунда утырак кешегә әйтәм. Бәрәкәт кайчан була? Бәрәкәт дигән сүзне без теге кибеттә генә тору исеме. Менә ул кеше әз генә акча таба, шуның бәрәкәте бар. Узак саклана. Узак саклана үендә. Шу бәрәкәте. Бу комсомольский лопата белән не гребет ул долларлар. Лирлар, тушмаркалар. Ну, әз таба, ну, аңа бәрәкәте бар. Яғни иң беренче. Жанына таныш. Тәне сәләмәт. Борчылмый. Борчылмый. Шушы мал айбенә җитә. Тынычлык була. Әдәм буласа нәрсә җитә җәмәгат? Җан тынычлыгына булса тагын нәрсә кирәк? Шулай бит. Күп мен ашасаң да менә табында без бит бөтен ашап бетер бу мөмкин түгел ашап бетер. Шулай бит. Әйе. Рухи язык җитми кешегә. Җан язык инде бу. Нәрсә әгәр җан тынычлык булса, әз генә Ризыкны да сәтеп кулланасың. Менә кем шуны аңлатырга тиеш. Бу укыган Коръән йортыбызга кирәк түгел. Чөнки аның колагы юк. Тыңлый алмый. Колак бездә. Теле юк аны сөйли алмый. Ну теле булмаса да бу йортны сез түгел йортның. У Аллаһны зикр итә. Аллаһ та Коръәндә нәрсә ди? Юсаббиху лаху ма фис самавати вал ард ва хуа лгазизул хаким ди. Хашр сүрәсендә әйтә. Җирдә, күктә Аллаһны зикр итмәгән Жанлы һәм жансыз миңа тәсбих итмәгән зат юк ди. Бу жансыз йорт. Безнең карашка, безнең понятиеле. Әмма ләкин Аллаһны зикр итә ул. Ничә зикр итә? Бу штурлар, без белмибез. Үсемлекләр, җиләскән су, иң күп зикр итүче Аллаһ су, агып тора постоян. Без белмибез. Менә шуңа күрә шушы Коръән йорт өчен түгел. Бу Коръән үзе бит чөнки. Яңгызлар. Ул Коръән тек полкада китап киштәсендә тузан җыеп атып, әдәби әсәр түгел, ул гатыра тиеш түгел. Ул әдәби әсәр түгел, ул Аллаһның сүзләре. Без шуны яшәсәк, без бәхет булабыз. Инде бу агасына сәхәт тәмам әйтәсе килә, Пәйгамбәр сәллаллаһу алейһи хәдисе белән үйләрегезне Коръән укып, Коръән укырга куша, намаз укып бизәгез ди. Үйләрегезгә каберлекләр ясамагыз ди. Каберләрдә анда яшәү юк бит инде. Юк, тындыганда. Димәк, Коръән укылмаган нигездә Намаз оқылмаған негізде пиғымбарымыз жауыштырған қабірліклер білем. Қабірліклер тұрындық бейтанда. Онда ешау ең. Хайет, хайет деген сөз ешау. Құрян оқып,
Пәйгамбәр хәдисен кабул итеп, намаз укып, үйләргә бизәкләр иде. Бизәгез ди. Җан тавысы шунда. Җан тавысы шунда. Әз генә ризык белән дә тукланып була. Әгәр җан тавысы булса. Әгәр җан тавысы булмаса, күзендә яшь була. Яшәү яшәү булмый. Иң зур байлык нинди байлык? Күңел байлыгы. Күңел байлыгы. Иман байлыгы ул. Иман байлыгы. Менә шушы иман байлыгы җитми бу мөмкиндә кеше. Мал бар, байлык күп. Хазина күп. Ну, күңел байлыгы сай. Күңел буш. Буш атасы килә һәр кешенең. Кешесе сөйләш килә. Күршесенә керәр, күршесе капкасы бикле. Видео кладу, аны караңгы, тимер ишек. Кемнән качасың? Миндә алар берсе дә юк. Сине үтерергә килсәләр, әпидәләр. Не поможет. Зур бизнесменнар әпидәләр. Не поможет. Сакланмыйсың. Жаның тыныш булса, капкаңды ачсаң бикләрмей, ачып кала, үйдә ишек бикләмисең, рәхәтләп йоклыйсың. Жаның тыныш. Курыкмыйсың. Бірақ жилет та киіп бермейсің, қашан шүкірлер келемін деп. Шүкіре, бәрібір. Это вопрос только времени. Мен шо яшегенше, бұлай яшегенше, жер қойына көру қайындырек. Шоғы бетінде. Сенде живон страх. Мені көңіл байлығы жетсе, сенде Алла құшқан жерсесен, кіші қақына кірішмесен, сенде Алла өз сақлай, өз яғлай. Тақылығы берсін, көңіл бақылығы берсін. Штап тапқан малларымыздың бәрекетін берсін. Бәрекәте болса Аллаһ тағы да арттырып бирә, иманым камил, әйе, тағы да арттырып бирә. Әйе, жан тынышы болсын өчен Аллаһ юлында булырга кирәк. Намаз укып, Коръан белән гамәл кылып, Аллаһ хөзүренә кайтырга насип ва миясә кылса ие. Әхүле кавли хаза ва астагъфируллаһи ли ва лакум.